عندنا النشرة. النشرة هي حل السحر. كشنه سيخردن داولو 2 ترغا بولنه. Беренчесе халал рөхсәт ителгән юл. Монда шәригать шартларына туры китереп рукия уку, ягъни эшкәрү, курт балы ашау, хиҗама ясау, һәм инде Аллаһка шушы бәләдән куткаруын сорап дуа белән ялбару дикрә. Икенчесе тыелган төр, ул да булса сихрне сихр белән чыгару. Монысы ярамый. Пәйгамбәребездән сихр белән сихрне чыгару турында сорадылар. Пәйгамбәребез Аллаһның аңа салаваты һәм сәламе булсын, бу шайтан гамәленнән диде. Әгәр берәр галимнең сихрне сихр белән дәвалау ярый дигән фәтвасын күрсәк, нәрсә дип әйтәбез? Бу Аллаһның китабына, пәйгамбәребезнең сөннәтенә, сәхабәләрнең һәм безгә кадәр булган имамнарыбызның сүзләренә каршы килә дибез. Шулай ук бу сихрның таралуына һәм Коръан белән дәвалануның кимүенә сәбәп дип әйтәбез. Синең сихрче янына дәваланырга баруың сине күфрлеккә илтә. Чөнки әгәр сихрче һәм шулай ук сихрче янына барган кеше шайтан әмер иткән нәрсәне эшләмәсәләр, ягъни шайтанга якынаймасалар гыйбадәт белән, сихрче бер нәрсә дә эшли алмаячак. Я инде киресенчә, синдә бер сихр иде, ә сихрче сиңа яңа сихр өстәде, я инде бөтенләй синдә сихр юк иде. Чөнки бүгенге көндә күп кеше шайтан вәсвәсенә бирелеп үзендә сихр бар дип уйлый. Мине сихрләгәннәр, күз тигән, авырыйм ди. Аллаһка тәвәккәл кылып үзеңә үзең Фатиха сүрәсен укы. Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейхи вассалам сихрләделәр. 6 ай дәвамында сихрләде. Нишләде? Түзде. Янык авыруы белән авыручы хатын пәйгамбәребез янына килеп, «Йә Аллаһның илчесе, миндә эпилепсия, Аллаһтан сора әле, мине шушы авыруымнан терелтүен», диде. Пәйгамбәребез, «Телисен икән, сорыйм Аллаһтан. Телисен икән, түз, һәм сиңа җәннәт булачак», диде. Шуңа күрә, килгән авырлыкларга түзү җәннәт. Ә инде сихрче янына бару, Раббыбыз Аллаһка ширк кылу.